أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Стыдно становится нам перед учителями за то, что нам стыдно становится после школы. Нәрсә әйтәсең килә инде? Ак мәчет мәдрәсәсе безнең белән горурланырлык булса иде әйтәсем килә. Аллаһ безгә шуны насыйп итсен. Һәрбер нәрсә Аллаһ насыйп белә бит, беләбез хәзер. Аллаһ шулай насыйп итсә, Аллаһ бирсә, Аллаһ Ак мәчет безнең белән горурланыр әле. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуһ. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Баршагызга да Рөстәм хәзрәт килгән кунаклар, безнең хөрмәтле мөгаллимнәребез, хәзрәтләребез, остабикәләребез һәм безнең белән бергә укыган абыстайларыбыз инде хәзер диплом алгач. Хәерле көннәр насыйп итсен. Менә 3 ел үтеп тә китте. Әле яңа гына укырга кергән идек, хәзер диплом алдык, аерылышыр вакытлар җитә. Үзе моңсу да, шул ук вакытта шатлыклы да инде диплом алу. Безнең менә мин группа исеменнән сөйлим инде, үзебезнең төркем исеменнән. Анда барысы да диярлек дипломны кешеләр. Ләкин менә бу диплом безнең минем өчен дә һәм башкалар өчен дә шулай дип уйлыйм мин, иң кадерле диплом. Әллә ничә диплом булса да, кандидатлык булса да, доцентлык дипломнары булса да, менә бу диплом минем өчен иң кадерле, иң кирәкле диплом дип саныйм. Чөнки теге дипломнар алар дөнья өчен генә, ә бу диплом безнең бу дөнья өчен һәм үзебезнең мәңгелек дөнья өчен. Дөрес, җиңел булмады, миңа да җиңел булмады, башкаларга да җиңел булмады. Мең сәбәп табып ташларга җай чыкты барыбызга да. Ләкин ничек тә Аллаһ Тәгалә ярдәме белән бер-беребезгә теләктәшлек күрсәтеп, барыбер җиңеп чыктык. Һәм әзерлектә төрлебезнең төрлечә иде. Менә мин үземне әзерлексез кердем дип саныйм. Гарәп телен без бөтенләй белмичә, әз-мәз генә хәреф танып кына кереп, укуы бер дә җиңел булмады. Шулай да инде тырыштык. Аннан соң эштә дә бик күп проблемалар килеп чыкты. Барыбызның да эшләгән кешеләрнең, заводта эшләгәннәр бар көне-төне. Аннан соң гаилә хәлләр буенча да бик күп булды инде, аны санап бетерерлек түгел. Менә мин бер шигыремне укып китәм, ачуланмасагыз инде. Бу больницада язылган шигырь. Беренче сессияне мин больницада әзерләндем, иргә бик авыр операция эшләттеләр, 10 көн аның янында тордым. Бүген һәр мизгел могҗиза дип атала. Бүген син аякта, шатланып син атла. Аллаһка дан җырлап, дуаңны кабатла. Аллаһы кулында яшәүнең юлы да, хәерле гомер бир тормышлар ярында. Һәр мизгел могҗиза, шифа да, җәза да, иманнан аерма, Аллаһым, без риза. Син биргән сыкрауга, син биргән сынауга, кушып бир сабырлык, түзәрлек кырауга. Аллаһ Тәгалә насыйп итте инде, барыбызга да биреп торды, үзенең сынавын да бирде һәм шулай ук сабырлыгын да биреп торды. Менә диплом алдык та, без инде зур белгеч дип үзебезне санамыйбыз. Без әле яңа гына дингә кергән кешеләр, чөнки без совет системасы тәрбияләгән, фәнни атеизмнан имтихан биргән кешеләр. Әкренләп, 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 әкренләп кенә менә шушы юлга кердек. Аллаһ Тәгалә безне бу юлдан аермасын. Кулдан килгәнчә, мөмкин булганча, үзебезнең милләтебезгә, үзебезнең динебезгә хезмәт итәргә язсын. Адымнарым бик вак, барам Аллаһыга, Хаталарым аңлап, гөнаһларым барлап, атлыйм әкрен генә, туры юлдан гына аермачы мине, мин бер колың, Раббым. Яктылыкка барыйм, бик вак адым белән, әкрен булса булсын, кирәклеген беләм, авыр булсын, түзәм. Безнең дә укытучылар да аңларга тырыштылар. Кайбер вакытта аларның өметләрен акламаганбыздыр да инде. Кайбер укытучыларның күзләренә мин күтәрелеп тә карый алмыйча, аска карап кына узып китәм. Алар инде безне гафу итсеннәр. Менә аларның кайбер очракларда инде өметләрен өметләрен акламаган өчен, ләкин без ары табан да тырышачакбыз дип сүз бирәм инде менә төркем исеменнән белемнәребезне Аллаһу боерса арттырачакбыз һәм без барлык укытучыларга барыбыз да чиксез рәхмәтлебез. Менә берәм-берәм һәрберсен аерып китмим, кемнедер ялгыш калдырмын да Алла сакласын, үпкәләп йөрерләр. Барыгызга да, гомумән, без мәдрәсәгә дә һәм барлык укытучыларга да без рәхмәтлебез. Безне беренче курстан алып, өченче курс тәмамланганчы мәдрәсәнең бөтен ир-ат укытучылар һәм бөтен хатын-кыз укытучылары да укытты. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре яусын һәм менә бу эшләрне оештырган өчен Рөстәм хәзрәткә, Әсфия Шәриф ханымнага шулай ук Аллаһ Тәгаләнең чиксез рәхмәтләре яусын. Менә Ак мәчеткә багышлап тагын бер шигырь сезгә тәкъдим итәм. Ак мәчет чакыра үзенә, Ерактан нур балкый йөзендә. Ничәмә җаннарны агартты, Ничәмә йөрәкне чистартты. Урын бар монда һәр кешегә, Шакыса гыйлем-нур ишеген. Яше дә, карты да агыла, Алдында офыклар ачыла. Ак мәчет, җаннарның аклыгы, Ак мәчет, күңелләр сафлыгы. Ак мәчет, иманның сагында. Нурлары киңәйсен тагын да, иншаллаһ.